Яңа Ғасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкүров исәнмесез. Татарстан 4 көнгә илнең авыл хуҗалыгы үзәгенә үрелде. Бүген Лаеш районында бөтен Россия 40 көне башланды. Казан Экспо янындагы 40 гектар мәйданда авыл хуҗалыгы тармагы казанышлары тәкъдим ителә. Анда заманча техника, селекция, агрохимия, үсемлекләрне ныгыту алымнары бу көннәрдә күргәзмәдә күрсәтеләчәк. 40 көнендә 213 компания вәкилләре катнаша. Монда агрохолдинг, хуҗалык җитәкчеләре, фермерлар, төрле төбәкләрдән тармак министрлары бар. Монда 25 төрле эшлекле очрашулар, түгәрәк өстәлләр узачак. 40 көнендә катнашучыларга президент Владимир Путин мөрәҗәгать итте. Бу чара катнашучыларга һөнәри проблемалары турында фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу, аграр өлкәдәге инновация технологияләрне, игенчелек һәм терлекчелек тармакларында зур казанышларны күрсәтү мөмкинлеге бирә диелә аның телеграммасында. 40 көнендә катнашырга бүген Татарстанга Россиянең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев килде. Ул эш көнен Рөстәм Миңнеханов белән республиканың 2 районына сәфәрдән башлады. Чистай белән Мамадышка бардылар. Икесендә дә яздан диярлек яңгырлар булмаган. Шуңа былтыргы белән чагыштырганда 50%-ка диярлек кимрәк уңыш алырга мөмкин без диләр. Терлек азыгы әзерләүдә дә проблема бар. Корылыкка каршы нинди чаралар күрелә? Рания Абдрахманова. Гречка тоже. Гречка это отдельно, да, у нас завод, гречка горох, производим примерно 1200 тонн. Гречиха, да. Дмитрий Патрушев белән Рөстәм Миңнехановны чистай хуҗалыгы белән таныштыралар. Оешма әле яңа 4 ел эшли. 38 мең гектар җирләре бар. Язгы, көзге быдай, техник һәм май культуралары чәчкәннәр. Быел беренче тапкыр кишер, шигендер кәбестә утыртып караганнар. Бәрәңге мәйданнарын 3 тапкыр арттырганнар. Чөнки былтыр әйбәт уңыш алынган. Бөртеклеләр дә гектарыннан 100 центнер чыккан кырлары булган. Быел кырылык сәбәпле андый уңышка өмет итмиләр. Былтыр 100 центнер бер кырда гына түгел, 100 центнер алдык без бадайны, озимой бадайны. Яровой рапсыны без алдык 30 центнеров. Это в зачете тоже яровой бадай, ул бик зур безгә не показатель һәм достижение булды. Быелга андый результатлар китә алмабыз. Менә көнбагыш, кукурузалары күбрәк елны яратса да, елы җитә, но су җитми. Районда 110 мең гектар чәчүлек җирләре бар. Кырылык барлык культураларга да зыян салган. Кырылыкка каршы көрәш чараларының берсе буларак Чистай районында да сугару системаларыннан файдаланалар. Чистай хуҗалыгында гына да менә шушындай 21 су сибү комплексы урнаштырылган. Алар барлыгы 2000 гектар мәйданны эшкәртергә мөмкинлек бирә. Нигездә бу чыгындыр, бәрәңге һәм кукуруз басулары. Кырлыкка әзерләдек, биопрепаратлар белән эшләдек, биологик препаратлар сүткедә менә бу кырлыкка каршы торуда ырлыкларга файда итәләр, шуның белән әйбәт. Безнең быелгы елда әзни орошаемый площадьлар артты. 500 гектар безнең орошаемый площадь иде. Тагын 2900 гектар орошаемый участоклар ясадык, яңа плотиналар ясалды. Плотинадагы эшчәнлекне җитәкчеләр һавадан да карады. Гидротехник станцияны җирле елга янында ясаганнар. Министр һәм рәис караган объектлар арасында яшелчә саклау урыннары да бар. Моңа кадәр Чистайда андый кырылмалар булмаган. Быел 5 складта 95 тонна яшелчә саклый алачаклар. Мамадыш районында Дмитрий Патрушев белән Рөстәм Миңнеханов сыр заводы эшчәнлеге белән танышты. Аларга ташламалы кредит ярдәмендә предприятияне заманча җиһазландыру турында сөйлиләр. Биредә продукция җитештерүне арттырып, быел 15 мең тоннага кадәр җиткерергә ниятлиләр. Сырдан каламында май, иремчек һәм башка сөт ризыклары җитештерелә. Аларны илнең 66 төбәгенә саталар. Детки когда пойдут? С 1 сентября? Да, с 1 сентября. Рөстәм Миңнеханов белән Дмитрий Патрушев яңа мәктәп һәм балалар бакчасында карады. Аны Мамадышта быел дәүләт программасы буенча төзгәннәр. Мәктәп 240 укучыга исәпләнгән балалар бакчасына 120 сабый йөри ала. Яшь ярымнан алып 7 яшькәчә малай кызларны кабул итәчәкләр. Яркие цвета, красивые. Россиянең авыл хуҗалыгы министры һәм Татарстан рәисенә җиһазландырылган уку бүлмәләрен, ашханәне, зур актлар залын күрсәттеләр. Балалар өчен уңайлы шартлар, белем алу өчен барлык мөмкинлекләр дә булдырылган дип белдерделәр. Иртәгә республика җитәкчелеге һәм федераль кунаклар бөтен Россия 40 көнендә катнашачак. Мамадыш һәм Чистай районнарыннан Рания Абдрахманова, Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан илнең авыл хуҗалыгы өлкәсендә иң яхшы күрсәткечләргә ия төбәкләрнең берсе. Бүген Россиянең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев шулай дип белдерде. Рөстәм Миңнеханов белән очрашуда алар әлеге тармакның үсеш юллары турында сөйләште. Хәзер хәл итәсе төп мәсьәлә корылык китергән зыянны каплау. Июньдә суккан кырау һәм озак вакыт яңгырлары яумау уңыш күләмен киметәчәк, ди Рөстәм Миңнеханов. Зыян күргән хуҗалыкларга ярдәм чаралары турында сүз булды. Дмитрий Патрушев Татарстанның аграр тармагы гел үсештә булуын билгеләп
уза. Республика дәүләт ярдәмен даими алып килә. 2023 елда безгә 4,8 миллиард сум акча каралган. 60% бүлеп бирелгән инде. Узган ел нәтиҗәсе буенча Татарстан сөт җитештерү буенча илдә алдынгы. Сельское хозяйство у вас стабильно развивается. Сездә авыл хуҗалыгы алга киткән күрсәткечләр яхшыра бара. 2022 елда Татарстанда бу тармакта җитештерүчәнлек индексы 126% тәшкил иткән. Бу илдәге иң яхшы нәтиҗәләрнең берсе. Быелгы кайбер кыенлыкларга карамастан күрсәткечләрегез югары килеш калыр дип ышанам. Несмотря на определенные погодные сложности, которые мы с вами вчера обсуждали, очень надеемся, что в текущем году у нас положительная динамика, она сохранится. Федераль министр билгеләп үткәнчә, Татарстан авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасында актив катнаша. Дмитрий Патрушев республика җитәкчелегенә авылларга булган игътибары өчен рәхмәт әйтте. Рөстәм Миңнеханов 40 көнен уздыру Татарстан өчен зур дәрәҗә диде. Спасибо, благодарность за большое доверие. Провести день поля, провести чемпионат мира по пахоте, это России. Но там, почему я говорю мира, потому что будут участвовать наши иностранные партнеры. Для нас большая честь. Хәзер бөтен Россия 40 көненең үзенә әйләнеп кайтабыз. Авыл хуҗалыгы тармагының иң алдынгы казанышлары тәкъдим ителгән күргәзмәдән тыш, бирдә сукачлар һәм трактор йөртүчеләр ярышы да башланды. Сыерлар арасында гүзәллек конкурсы оештырдылар. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә яңа җиңел автомобильләр дә тапшырылды. Теманы Чулпан Касыймова дәвам итә. Монда форум әлемнәре җилферди, делегатлар күргәзмә карарга ашыга. Елга бер генә тапкыр Татарстан илнең авыл хуҗалыгы үзәгенә әверелә. Көн өссе хәер авыл җирендә эшнең кайнап тормаган чагы була микән? Менә әлеге ак машиналар Татарстан районнарына юл тотачак. Бүген аларны Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалларына тапшырдылар. Басу кырларга тизрәк барып җитү өчен. 40 көне кунаклары монда премьер Алексей Писошин сәламләде. Решаете важные задачи в области. Сез орлыкчылык өлкәсендә үсемлекләрне саклау, сыйфатын тикшерү буенча иң мөһим бурычларны башкарасыз. Бу ел саен куркыныч янаган уңышның 40%-на кадәрен саклап калырга ярдәм итә. Татарстан авылларында 900 мең кеше яши. Авыл хуҗалыгы безнең өчен өстенлекле юнәлеш булды һәм булачак, ди Алексей Писошин. Һәм 40 көне кысаларында узучы сукачлар чемпионатына хәер-фатиха бирде. Что столь масштабное для агропромышленной отрасли событие в этом году проходит в Республике Татарстан. Җир сөрү чемпионаты бездә тәүге тапкыр уздырыла. Ярышларда Россиянең 53 төбәгеннән 66 команда катнаша. Шуларның икесе Татарстаннан, 2 кызыбыз да бар. Гомумән монда 8 кыз җир сөрәчәк. 19 яшьтә, по-моему, трактор правасы алдым. Но аныңчы күбрәк машинага карата мәхәббәт бар иде. Тракторларга лаек түгел. Менә университетка кергәч уже, анда барыбер дәгән тракторларга күбрәк йогынты ясалган. Катнашучыларга шикләнгән вакыт эчендә зур булмаган җир участогын сукаларга кирәк. Моның өчен аларны МТЗ тракторларына утырталар. Участокның никадәр тигез һәм профессиональ сөрелгән булуы бәяләнә. Мин авыл хуҗалыгы өлкәсендә 20 ел эшлим, әтием дә, туганнарым да шушында хезмәт куям. Мондый конкурста катнашканым юк иде әле, беренче тапкыр. Җирнең тирәнлеге 16 белән 20 см арасында да зур булмаска тиеш. Буразналар тигез булырга тиеш, бер-берсенә ятып барырга тиеш һәм дальше чәчкечләр үткәндә семиналарны, тарлыкларны сарырлык урын җир яхшы әзерләнгән булырга тиеш. Катнашучылар арасыннан 10 җиңүче команданы сайлап алалар. Алар 9 июль көнне финалда көч сынашачак. Иң көчлеләр рәтенә Татарстан сукачлары бүген инде кирде. Конкурсантка выходом в финал. Икенче бер мәйданда матурлык конкурсы бара. Бу юлы сыерларның матурлыгын бәялиләр. Анда катнашырга 53 хуҗалыктан Голштин токымлы 80 сөтле бикән алып килгәннәр. Алар Мариэл, Мордовия, Удмуртия, Чувашия, Ульяновск өлкәләреннән, Балтач районыннан Екатерина Зимаева 3 ел сыер сава. Конкурста беренче катнашулар. Урамга чыгып йөртеп, инде темле нәрсәләр ашатып, җырлап, икебез янда йөрибез, җырлыйбыз, сөйләшәбез алар белән. Жюри сыерларның гәүдә төзлеген, күкрәкләре киңлеген, йөришен карый. Хәтта хайваннарның холкына да игътибар итәләр. Конкурсның беренче этабында Әтнә районы Тукай агрофирмасы җиңеп чыкты. Исәнмесез, әйтегез әле, менә сезнең уңышның сыры нәрсәдә? Уңышның сыры бу ашатуда, беренче урында, сами әйбәт чиста карауда. Bu bizni tanalar
примерно бір салымда 28-30 литрге қатты сүт берем, ана сутларымда. Әмлә кыйрыгы махсус шулай кистегезме, әллә шунда кыста кыйрык кылармы? Yok, bularni kuyruğu, потому что karasülge aparat kaptırgan vaqtda mishatlamaslik uchun shulay kesarga kerak. Aparatga mishat yetmeydi. Сыерларга айрым шартлар тудырылган, аларны монда ашаталар, эшертәләр, шунда ук савалар. Әлеге тыкымлы сыерлар бер савуда 28 литрга кадәр сөт бирә ди хуҗалары. Конкурслар иртәгә дә дәвам итәчәк. Шулай ук монда килүчеләр эшлекле программада да катнашачак. Чулпан Касыймова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Ознакай районында Котышкыш фажига акыйлгасында игезәкләр батып үлгән 18 яшьлек егет белән кыз булалар. Егетнең үле гәүдәсен судан кичә чыгарганнар, кызныкын инде икенче көн эзлиләр. Водолазлар елга төбен җентекләп тикшерә, әлегә нәтиҗәсез. Билгеле булганча, бер туган яр буенда көтү көткән. Эсселектән кыйынып алырга булганнар күрәсең, ләкин бу урында елганың агымы көчле була. Акта шоңгыллар күп ди авылдашлары. Игезәкләрнең туганнары һәм якыннары яр буенда кызны исән килеш табуларына ышанып соңгы өметләрен өзмичә көтәләр. Абый сеңелле Күктәкә авылы янында елгадан ерак түгел көтү көткән. 30 градус иселеккә түзә алмыйча кыенырга теләгәннәрдер билгеле. Алар яхшы йөзә иде дип искала туганнары. Икесе бер юлы шумалар һәм бер мизгелдә юкка чыгалар. Елга буенда калган туганнан туган апалары һәм ярның икенче ягында утырган балыкчы яшьләрнең су өстенә күтәрелгәнен башка күрми. Коткаручыларны да алар чакырта. Авырлыклар чыга, шуның аркасында елга бик тиз агымлы һәм елганың агым тармакланып киткән. Шуңа күрә эзләү территориясе безнең өчен күбәя һәм инде без бөтен җирдән дә эзләргә тырышабыз. Коткаручылар егетнең гәүдәсен шактый тиз тапкан, кыз туганлыкын әле һаман эзлиләр. Әлеге урында кыюну рөхсәт ителмәгән, монда су агымы шуның кадәр көчле, хәтта водолазлар да көч хәл белән шума. Яшьләр күрәсең үз көчләренә кирәгеннән артык ышанган. Авыл җирлегендә хәбәр итүләренчә игезәкләр тәрбиягә алып үстерелгән балалар була. Үз балалары кебек тәрбияләделәр, якын иттеләр, үрмәләп кенә йөриләр, әле алып кайтканда үстерделәр, укыттылар, тымытыкка йөртеп, тымытыкка Күктәкәдән автобус йөри бит инде безнең. Мәктәптә актив булдылар, авылларында актив булдылар, открытый, ачык балалар инде. Бу фаҗига Ознакайда беренчесе түгел. Бер тәүлек эчендә районда 3 кеше батып үлә. Югары Сланда 2 көн дәвамында 75 яшьлек балыкчыны эзлиләр. Аның кимәсе башка судны белән берләшкән була. Эсселек башлангач, суда фаҗигалар саны гадәттә 1-1 арта. Соңгы бер атна эчендә генә дә Татарстанда 8 кеше батып үлгән. Һава температурасы 30 градуска кадәр җитсә дә, суыкларда су температурасы 19 градустан да артмый. Мондый температура булган суыкларда зак итеп куенганда, йөзгәндә тизән җыярга мөмкин. Гомумән суыклар янында ял иткәндә гел куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотырга кирәк. Ел башыннан Татарстан сулыкларында 27 кеше вафат була, шуларның икесе балалар. Кыюну сезонына әле кирдек кенә, әмма соннар инде куркыта. Елга күлләрдә 14 Татарстанлының гомере өзелгән. Радик Гыймаев, Нәфисә Минязова, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы, Ознакай районы. Бүген Спас районында да кайгылы көн. Монда махсус хәрби операциядә һәлак булган 4 егетне соңгы юлга озаттылар. 4се дә бергә хезмәт итәләр, юлга бергә кайтып китәләр, гомерләре бер көндә өзелә. Евгений Николаев, Олег Бельбасов, Александр Усов, Иван Туровлар хәрби бурычын соңгы сулышкача үтәгән егетләр. Олы йөрәкле, кыю булдылар һәм ватан дип яшәделәр диләр алар турында якташлары. Бүген туганнарына район җитәкчелеге батырлык орденнарын тапшырды. Хушлашу мәрәсименнән Рүзәл Шәрипов. Булгарның үзәк урамы буйлап бүген халык ташкыны агылды. Алар батыр якташлары Евгений Николаев белән Олег Бельбасовны соңгы юлга озаталар. Евгенийга 41 яшь булган. Бакуда туып үсә, Ульяновскида укый, өйләнгәч гаиләсе белән Булгарга күченәләр. 2 баласы калган. Бик тырыш, йорт җанлы иде диләр. Электрик булып эшләгән, гел якыннары өчен җан атты дип искә алалар. Бигә бер кеше милләтне аермады. Әнә мин татар, һәр вакыт мен белән татарча. Үзе шуаш милләтеннән мисала. Күрешербез дигән насыйп булмады инде. Буквально перед тем, как он погиб, он звонил. 27 июньдә хәлак булыр алдыннан шалтыратты. Хатынына да бар да яхшы диде. Безнең белән аралашыр өчен гел мөмкинлек эзли иде ул.
Евгений Николаев СВО зонасында Олег Бельбасов белән хезмәт иткән. Аңа да 41 яшь була. Якыннары күңеленә ул улы йөрәкле кыю булуы белән кирип калган, яу кырында күрсәткән каһарманлыклары өчен вафатыннан соң икесенә дә батырлык ордены бирелә. Аларны бүген туганнарына тапшырдылар. До последней минуты были верны своему воинскому долгу. Алар гомерләренең соңгы минутына кадәр хәрби антларына тугры калды. Гомерләрен илебез һәм аның киләчәге өчен бирделәр. Каһарманлыклары мәңгегә безнең йөрәктә калачак. Разделяем горечь утраты. Примите наши искренние соболезнования. Бүген Спас районының Ким авылында да ике герой белән хушлаштылар. Александр Усов тумышы белән шушы авылдан. Ул моты укчылар батальонында командир була. Аңарчы Юхиди идарәсендә инспектор булып эшләгән. Если он что сказал, он свое слово сдержит. Гел сүзендә торып әйткәнен эшли торган кеше иде ул. Киң күңелле итеп тәрбияләргә тырыштык. Шушы сыйфаты өчен аны барысы хөрмәт иткәндер дип уйлыйм. Иван Туров СВОга кадәр Төньяк Кавказдагы бәрелешләрдә катнашкан, атучы булган. Хәзрәти әнисе өчен чын горурлык үрнәге. Чөнки егет әтисе юлын дәвам итеп батырлык күрсәткән. Я пограничник, он в Карачаево-Черкесии пограничник. Так что... Гордитесь? Конечно. Очень. Что смог, он сделал для Родины. Дүртесенең дә гомере бер көндә 28 июньдә әзелгән. Дүртесе дә соңгы сулышка кадәр туган иле кушканча хәрби бурычка тугры кала. Аларны туган як зиратларында залплар яңгыратып җирләделәр. Спас районыннан Рүзәл Шарипов, Лейсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров килде. Кремльдә ул Рөстәм Миңнеханов белән очраша. Татарстан рәисе дустана илләр белән хезмәттәшлекне ныгытуда Татарстанга һәрдаим ярдәм итүе өчен Сергей Лавровка рәхмәтен белдерде. Чит илләрдә Татарстанның вәкиллекләре бар. Республика Азәрбайҗан, Үзбәкстан, Казакъстан, Төркмәнстан белән актив эшли. Рөстәм Миңнеханов үзе җитәкләгән Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркемешчәнлегенә аерым тукталды. Шулай ук сөйләшү барышында киләсе елга Казанда узарга тиешле БРИКС дәүләтләре башлыклары очрашуын оештыру мәсьәләләренә кагылдылар. Үз чиратында Сергей Лавров Казан форумның югары дәрәҗәдә уздырылуын әйтте. А то, что вы инициировали Казань форум, это экономический форум. Казан форумны уздыруны сез тәкъдим иттегез. Сез тышкы элемтәләр урнаштыру буенча лидер. Иң мөһиме бу тырышлык республикагыз һәм бөтен ил өчен яхшы нәтиҗә бирә. Сейчас вот пандемия прошла, активно начали наши визиты. Ну и, конечно, большое спасибо за ту поддержку, которую оказывает структура Министерства иностранных дел. Ну, очень хороший форум провели. Да. То, что он стал сейчас со статусом федерального. Дәүләт советының киләсе сессиясе 13 июльдә булачак. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә узган президиум утырышында шундый карарга килделәр. Сессиядә депутатлар 23 мәсьәлә карарга җыена. Беренче укылышка оешмалар милкенә салымны гадиләштерелгән юл белән түләүчеләр өчен аның ставкасын билгеләү, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү турындагы кануннарга үзгәрешләр тәкъдим ителә. Хөкүмәт сәгатендә халык ышанычлылары транспорт министры Фәрит Хәнифовның халыкка хезмәт күрсәтү хакындагы чыгышын тыңлаячак. Парламентның беренче ярты еллыктагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясарга тиешләр. Фәрит Мөхәммәтшин күчмә утырышларның әһәмиятен билгеләп үтте. Вообще инструмент выездных заседаний мы стали использовать чаще, чувствуете, среди людей, среди своих избирателей, среди народа. И эта форма работы приветствуется. Не значит, что 100% надо на выезде проводить. Но актуальные такие общие вопросы касаемо людей в социальном плане, в экономическом плане, в других вопросах. Константиновкада күл кипкән тынычлык бистәсендә су баса, аквапарк янында рөхсәтсез төзелеш бара. Июнь айында Татарстанлылар халык порталына тагын нинди шикаятьләр юллаган. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Татарстанда ел сайын авыл хуҗалыгын техник һәм технологик яктан яңартуга бюджеттан 2 миллиард сумга якын акча бүлеп бирелә. Бу 2012 елдан ук гамәлдә булган республика программасы ярдәме белән эшләнә. Бу хакта бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Россия Дәүләт Советының авыл хуҗалыгы тармагына багышланган утырышында хәбәр итте. Ул Казан Экспода 40 көне кысаларында узды. Быел республика программасы буенча 60 миллиард сумга 28 мең берәмлек техника алынган. Авыл хуҗалыгы тармагының
автопаркын яңарту үшін ел сайын 250 трактор һәм 135 комбайн алырга кирәк дип белдерде Алексей Песошин. Ол җитештерү чыгымнарын киметүгә, газлы ягулыкка күчүдә уңай йогынты ясый. Хәзер республикада импортка алмаш эзләү дәвам итә. В республике более 11% тракторов. Республикадагы тракторларның 11%-тан артыгы һәм авыл хуҗалыгы машиналарының 30%-ка якыны чит илнеке. Хәзерге вакытта 2000 төрдәге запас частьләрне Россиядә җитештерәләр, шул исәптән Татарстанда да. Аларның бәясе дә чит илнекенә караганда 2 тапкырга кимрәк. Алексей Песошин әйткәнчә, илнең авыл хуҗалыгы министрлыгы селекция тормагында үзебездә уйлап табылган тукым һәм сортларны арттыруны таләп итә. Бу максатка ирешү өчен Татарстанда 50 орлыкчылык хуҗалыгы һәм 4 завод көч куя, әлеге эшкә фәнни үзәкләрне дә җәлеп иткәннәр. Соңгы 5 елда галимнәр 27 төрле яңа сорт булдырган. Татарстан бу юнәлештә үрнәк төбәкләрнең берсе. Соңгы 30 ел эчендә республикада авыл хуҗалыгы культуралары чәчелгән мәйданнар кимүе буенча Идел буе федераль округында иң түбән күрсәткеч теркәлә. По отдельным регионам Поволжья у нас в разы сократилась посевная площадь. Идел буендагы кайбер төбәкләрдә чәчүлек мәйданнары 2,5 тапкырга кимегән. Татарстан исә күпләргә үрнәк булып тора. Монда сөрүлек җирләрнең 80%-ннан артыгы 90-нчы еллардагы кебек кулланыла. Соңгы 20 елда республика кырларында бик еш кырлык булуга карамастан, бер генә янгын да чыкмаган. Көннең мөһим вакыйгасы бөтен Россия 40 көненә кабат әйләнеп кайтабыз. Анда илнең иң яхшы оешмалары үз хезмәтен тәкъдим итә. Алар арасында Арчаның Техно-Арск җәмгыяте дә бар. Бу оешма 2016 елдан бирле терлекчелек комплекслары өчен заманча җиһазлар җитештерә. Татарстан белән генә шикләнмичә, Чувашия, Удмуртия, Мәскәү өлкәсе базарларына да чыкканнар. Техно-Арск җәмгыяте терлекчелек комплекслары өчен җиһазлар җитештерә. Сыерларны бәйсез тоту өчен ораннар, тирес җыештыру җайланмалары, азык коймалары, җылытыла торган су савытлары һәм башкалар. Һәрбер җиһаз эчендә кулланыла Россиядә чыгарылган металл, шулук цинк, шулук полиуретан, шулук римамид детальләре һәм бәясе буенча кулай. Барлык җайланмалар күп еллык эш тәҗрибәсе нәтиҗәсе. Нәҗип Гатауллин заманында чит илләрдә стажировка узган кеше. Соңгы елларда импортка алмаш кайыс тоталар. Мәсәлән, менә бу тирес чыгару насосы шул максаттан җитештерелгән җайланмаларның берсе. Элек чит илдән керәдер, Канада, Европадан. Чит илнекеннән яхшырак дип табабыз, чөнки алар буяса, без бөтенесен цинклыйбыз. Эшләү срогы цинклау аркасында узная. Техно-Арсктың җитештерү цехлары Арчада урнашкан, җиһазларны китереп һәм җыеп бирү мөмкинлеге дә каралган. 40 көне илнең төрле җәмгыять оешмаларына үз продукцияләрен халыкка тәкъдим итү һәм сатып алучылар табу мөмкинлеге бирә. Мәскәүнең Кармавид җәмгыяте 2007 елдан бирле терлек һәм кошкырт өчен витаминнар, азык кушылмалары әзерли. Алар бүген Россиядә җитештерелгән Силос Плюс препаратын тәкъдим итте. Наша компания является крупнейшим импортером кормов витаминов в Россию. Мәскәүнең Кармавид җәмгыяте чатыры бу оешма 15 елдан артык кошкырт һәм мөгезләре терлек асраучылар өчен азык кушылмалары тәкъдим итә. Оказывать существенное значение для заготовки кормов. Азык әзерләү өчен бик мөһим булган препаратларга аеруча игътибар бирәбез. Алар силос, синаж ясагында кулланыла, авыл хуҗалыгында алыштыргысыз әйберләр. Санкцияләр кертелгәч, импортка алмаш эзләргә туры килгән терлеккә азык әзерләү өчен яңа химик консервант уйлап тапканнар. Ул Силос Плюс дип атала, аны Россиядә җитештерәләр. Препарат тикшерүләрне узган Роспотребнадзор идарәсендә теркисләре генә калган. Ни грамма не отличается от импортного. Бу препарат сыйфаты ягыннан чит илнекеннән аерылмый да. Тәҗрибәләр үткәрдек, нәтиҗәсе бик яхшы булды, бәясе дә арзанрак. Плюс он применяется на заготовке кормов, как силоса, как сенажа, так и плющенного зерна. Кармавид җәмгыяте аминокислоталар, витаминнар, минераллар, консервантлар да тәкъдим итә. Илнең барлык төбәкләренә дә илтеп бирәләр. Телефон номерлары экранда күрсәтелгән. Инзилә Хөсәйнова, Владислав Поташников, Яңа гасыр каналы. Татарстанда дөнья күләмендәге спорт чарасы башлана. Казанның 1000 еллык мәйданында халыкара ефәк юл раллина тантаналы төстә старт бирделәр. 14 елдан соң ул Казанга кабат әйләнеп кайтты. Быел узышта 23 илдән 98 экипаж катнаша. Татарстанда аның КамАЗ-Мастер командасыннан 5 экипаж яклаячак. Шәһәр үзәгендәге зур спорт тантанасыннан Илдар Сафиуллин.
Ефәкюлы раллиның ачылыш тантанасындагы иң дулкыландыргыч мизгелләр катнашчы техникаларның менә шушы аркадан тантаналы рәвештә үтеп китүе. Ә инде монда җыелган тамашачылар аларны көчле алкышлар белән сәламләп каршылый. Спортчыларны Рустам Миннеханов һәм Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров сәламләде. Добрый день, Казань! Для нас большая честь. Сегодня 23 страны, 98 экипажей начинают старт ралли «Шелковый путь». Огромное спасибо за возможность присутствовать на этом фантастическом мероприятии, на этой встрече, которая знаменует проводы. Проводы мужественных людей, не только мужчин, но и женщин, которые в этой гонке будут участвовать. Ярышта 23 илдән 98 узышчы катнаша. Татарстанданын легендар КамАЗ-мастер командасыннан 5 экипаж яклый. Бүгенге тантанада рульдә булуга караганда күбрәк дулкынланабыз диләр. Вакытта бик дулкынлангыч шундый момент. Монда безнең туганнар, дуслар, танышлар, якташлар, барсы да болельщиклар. Шуның өчен безнең өчен бик зур горурлык һәм бик зур ответственность безнең өчен. Мотоциклда узышчылар да ярышка ныклап әзерләнгән. Алар арасында Татарстан вәкиле дә бар. Мен мотоциклен тудым, мен он яратам, я не могу без него жить. Быел Ефәк юлында катнашачак барлык техникалар менә шушы Кремль диварлары буенда төзелеп киткән. Һәм әйтергә кирәк, быелгы раллиның төп үзенчәлеге йөк автомобильләре классында яңа көндәш барлыкка килде. Ул легендар Урал машинасы. Әлеге күренешне иң тәҗрибәле көндәшләр дә югары бәяли, чөнки җиңүгә дәгъва кылучы яңа команда барлыкка килде дигән сүз. Бу хакта легендар узышчылар да үзләренең фикерләрен әйтеп китте. Безусловно, очень положительный момент для грузового зачета, появление дополнительного конкурента, дополнительной команды, как я надеюсь, в будущем с увеличением количества грузовиков. И, как показывает, наверное, опыт и команды КамАЗ-мастер, и Мосспорт-авто очень быстро должны ребята включиться в высокий мировой темп и составить конкуренцию нашим командам и утереть нос всему остальному миру грузового зачета. Ачылыш тантанасы ахырына якынлашып килә. Хәзер узыш техникалары Акбарс арена янындагы мәйданга юл тота. Иртәгә беренче махсус участок Лаеш районының Державин авылы янында башланып китәчәк. 140 километр катлаулы юл Мамадыш районының Катмыш авылында төгәлләнәчәк. Гомумән Ефәк юлы 5000 километр дистанцияны тәшкил итә. Катнашучылар Россиянең 13 төбәге аша үтәчәк. Җиңүче 15 июль көнне Мәскәүнең Кызыл мәйданы янында игълан ителә. Илдар Сафиуллин, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Шуның белән Татарстан хәбәрләре тәмам, рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Исән-имин булыйк.